Уйнайбыз, бейбіз, жырлайбыз, көңіл ашабыз. Сіз менә тормыш иптәшегез белән ничә ел торасыз инде апа, сөйләгез әле? 83 елдан берле бергә тормыш итәбез. Aile tırmışında hatın kız akıllı bulurga gerek. İrler bitalar sabi bala bilen bir. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнендә Казанның нәкъ үзәге Иске Татар бистәсендә Шәҗәрә бәйрәме фестивале узды. Аның максаты гаилә традицияләрен яңарту һәм саклап калу. Бәйрәмгә килгән кунаклар өчен концерт программасы, ярминкә әзерләнгән балалар өчен махсус уеннар оештырылган. Фестивальдә без дә булып катнаштык һәм кунаклар белән дә бераз серләшеп, сөйләшеп алдык. Ә хәзер бәйрәм рухын сезгә дә җиткерәбез. Siz үзегез кайдан килдегез бу бәйрәмгә? Кыргызстан, Киргизия. Димәк, сез туристлар, сәяхәтчеләр. Не все, я одна саякат. Ничек сезгә безнең Казан? Мне очень понравилось. У вас воздух свежий, вода мягкая. Люди добрые, духами вон бесплатно намазались. А у вас такого не бывает? У нас бывает, но не всегда. А вы специально подгадали этот праздник, чтобы приехать к нам в Казань? Или просто так совпало? Так совпало. Бу бәйрәмдә нишләп йөрисез? Шул хәтлек матур киемнәрдән. Біз бүгін кешкі ойын күрсәтергә келдік. Бик күңелле булачак. Келегез, карагыз. Ә нәрсә дигән кичке уен? Аулагы кебек кешкі ойын күрсәтәбез инде. Анда уйнайбыз, бейбіз, жырлайбыз, көңел ашабыз. Сезнеңчә менә мондый бәйрәмнәр кирәкме? Бик кирәк. Бу иң беренче яшьләр өчен мөһим, чөнки яшьләр күреп, белеп үсәләр. Безнең гореф-гадәтләрне беләләр. Менә без дә шул ният белән килдек инде яшьләргә үзебезнең гореф-гадәтләрне күрсәтергә. Что сегодня за праздник, вы знаете? День семьи, любви и верности. А как вам наша Казань? Вообще супер. Просто. Вы впервые? Мы впервые, нам очень нравится. Мы просто вообще в восторге. Менә мондагы ярминкәдә нәрсә тәкъдим итәсегез, таныштырып үтегез әле. Минем үземнең бренд Саадат дигән, русча счастливая дип инде атала, арабча сүз. Натуральная косметика, бу сыворотка белән крем, лифтик эффект, увлажнение, тонизирование, бик әйбәт и апаларга да, подросткларга да. Вот любой кешегә инде һәр ярмаркада шулай катнашып йөрибез. Сез нинди брендны тәкъдим итәсез? Эльвира Токтарова, шундый изделие в национальном колорите, это татарский орнамент. Весь материал это эко-кожа, обложкалар, сумкалар, неманды татарча йортлар ясыйбыз, инде минем ирем ясый, һәм магнитлар в национальном колорите. Моның иченә аш кешеләр салат. Юк, бу копилка, акча җыя торган копилка, әйе. Туристлар өчен шундый менә сувенирлар да ясыйбыз. Ни дип язып куйдым, яңа яуган аккарга. Таптамагыз һич ярамый, ни сезнең таптарга. Ә сез бүген нинди бәйрәм икән беләсезме соң? Беләбез. Нинди бәйрәм бүген? Ярату бәйрәме бүген. Ә сез менә тормыш иптәшегез белән ничә ел торасыз инде апа, сөйләгез әле? 83 елдан берле бергә тормыш итәбез. Тормыш авырмы ул? Юк, бик җиңел мондай хатын кырыйда булганда барсын аңлап, молодец, балалар кырыйда. Сезнең кебек менә шундый хатынны табыр өчен ничегрәк сайларга кирәк ул хатын-кызларны? Хәзер белмим инде ничек сайлар. Без сайлаганда карадык талдык, үзебезгә шаганны. Ярый, гаилә тормышында иң мөһиме нәрсә? Бердәмлек, балалар безне аңлау, без балаларны аңлау, бергә яшәү инде. Бер-беребезне аңлап, санлап, ömür boyu birge şolay yaşadık inде. Aile tırmışında hatın kız akıllı bulurga gerek. İrlerini hanım alçılanıp talap durmasga gerek. İrler bitalar sabi bala bilen bir. Alarını ay canım birek yarattım bir eybet diysen alar indi ne çekin şuna uylap seni jaratıp jüreyler. Бүгенге бәйрәмдә тәкъдим ителгән татар китаплары арасында әле татар гаиләсе турында язылган менә шушындый китап та бар икән. Ниндирәк китап бу, сөйләгез әле? Бу татар гаиләсе турында инде менә кешенең татар баласының тууыннан алып, теге вакыйлыкка күчкәнгә кадәр барлык булган татар милли гореф-гадәтләре, бәйрәмнәре, аларның юллары тутылган китабы. Бу инде китап безнең шундый уникаль, чөнки ул 3 телдә бара. Һәм миңа калса бу шундый уникаль китап, аның бик күп нечкәлекләренә кадәр язылган китап бу. Димәк, менә монда гаилә туганнан башлап
тормышта үтәлә торган барча гореф-гадәтләр, йолалар сурәтләнгән инде, аңлатылган, әйме? Балалар табып, шулай дәвам тормышының, татар тормышының барлык нечкәлекләрен ассызлап язылган китап. Бүгенге бәйрәм нинди бәйрәм ул, Наилә апа, сезнең өчен? О, гаилә бәйрәме. Менә перед Корбан бәйрәм алдыннан гаилә бәйрәме. Бик әйбәт гаиләнең традицияларын, ниләрен нитә торган шундый бик матур бәйрәм ул. Ә менә сезнеңчә, гаилә бәхетле булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк иң беренче чиратта? Иң беренче бөтенесе бергә, дус булырга кирәк. Бөтен традицияларны, бөтен ниләрне үтәргә кирәк. Олыларны, ниләрне хөрмәт итәргә кирәк. Мәхәббәт булырга тиеш. Сез оештыручы буларак, әлеге бәйрәмнең мөһимлеге турында әйтсәгез, бик әйбәт булыр иде. Беләсезме, бу без узган елны үткәргән идек. Булай шәҗәрә бәйрәме диеп, чөнки бит мәчеткә индәү келик, намазга гына басыгыз дигән түгел, бәгъзе бер кешеләр намазга да басмый. Әмма ләкин мәчет тирәсендә мондый бәйрәмнәр оештыру, шәҗәрә бу безнең туганнарыбызны тану, безнең бабаларыбызның белән бәйле. Менә бит күрәгез, бүгенге көндә Путин да указ чыгарды бит инде гаилә турында. Менә бу бәйрәм үзебезнең буыннарыбызны белү, туганнары белән аралашу. Менә минем монда кызым, оныкларым, менә оныгым тора монда. Менә шулай алар да бәйрәмгә килделәр. Менә шулай бөтен гаиләләр, Сабантуй гына түгел бит инде. Менә бу дини мәрасим белән бәйле бәйрәмнәребезне үткәрә оештырдык. Бүгенге бәйрәм бик кызыклы, шундый ниндидер бердәм рух сизелә. Бәйрәм алдыннан булгач та бәлки шулайдыр. Бик ошый балаларга да, үзебезгә дә. Сезнеңчә, менә мондый бәйрәмнәрне үткәрү кирәкме ул гомумән? Әлбәттә, бу бит инде гаиләнең кыйммәтен арттыра һәм балалар тәрбияләүдә дә бик зур роль уйный. Сез 3 бала әтисе буларак, гаилә тормышында иң мөһиме дип нәрсәне аерып әйтә алар идегез? Балалар безнең тормышыбызда иң якты чәчәкләр. Шулар өчен тырышабыз, шулар өчен яшибез. Исемең ничек әле синең? Кил монда. Синең исемең ничек әле? Ал конфетыңны. Зөфәр. Зөфәр. Ничек сиңа бүгенге бәйрәм ошыймы? Ашый. Нәрсәләр эшләдең бу бәйрәмдә, уйнадыңмы әле? Әйе. Сезнеңчә, менә мондый бәйрәмнәр гомумән менә бу көнне билгеләп үтү кирәкме? Әйе, кирәк. Мөһим андый бәйрәмнәр булсын, гаилә бәйрәмнәре, гаиләләрне берләштерергә кирәк. Сез әни кеше буларак, тормышта иң мөһиме, гаилә тормышында иң мөһиме нәрсә дип әйтә аласыз? Иң мөһиме ул бер-береңне ярату, хөрмәт итү. Аннары бердәм булырга кирәк гаилә белән, традициялар булырга тиеш, аларны сакларга кирәк. Ярар инде, Рафиса абый, ничек инде кирәкми? Юрий эзләп йөриләрме? Бер-берсен Юрий эзләп йөриләр ахыры дип. Әйе, шулай дип әйтәм. Бәйрәм беләнме соң, Рафиса абый? Бәйрәм менә бүген әле яңадан менә моннан бер ничә 15 үткән әйтте, бу рәсми рәвештә бәйрәм дип әйттеләр. Шуңа күрә без хәзер рәсми рәвештә бер-беребезне котларга мөмкинчелек бар. Шулай менә гаилә көне белән тулы хукукыбыз бар. Менә мәхәббәт көне белән бүген Инстаграмда да әйттем әле. Дөньяда иң кадерле бер ул мәхәббәт әлбәттә. Шуннан инде гаилә чыга, шуннан тугрылык, шуннан башкасы бөтенесе менә шулай. Син гаиләле бит инде шулай бит. Бу бит инде безнең блогер киңәше шулай бит. Әйе, минем киңәш менә дөньяда бөтен нәрсәдә мәхәббәттән башлана. Шуңа күрә мәхәббәтле булырга кирәк. Алайса бәйрәм белән сине. Рафиса абый. Сеңелем, сине дә шулай. Бәйрәм белән барыгыз да җәмәгать.